Шүпрәле районының Мунчали авылы заманында зур авыл булган, хәзер 300-гә якын кеше яши. Әмма урамда берсендә очратырмын диме, коронавирустан куркып, күрше-күршене күрмим, авыручылар бар. Берәр кеше больницада ята инде. Ул бит инде электән дә инде температура булган халыкта. Авыручылар арасында инде төрле яшьтәгеләр. Бар урта яшьтәгеләр дә, бар картлар да. Авыл фельдшеры белән аралашып булмады, аның да температурасы бар икән. Шулай да рәсми рәвештә хәзер бу авылда бер генә коронавирус очрагы да теркәлмәгән. Берничә кеше бар инде температура белән авыручы, алар Касиберсе больницада да бар, авырып чыккан кешеләр дә бар инде берничә кеше. Но в основном температура белән, пневмония белән алар. Бездә ковид очрагы теркәлмәгән. Социаль шелтәрдә бу атнада менә шундый хәбәр таралды. Анда Мунчали авылында 5 кешенең Шүпрәле хастаханәсендә ятуы, 8 кешенең авылда авыруы турында хәбәр итәләр. Иске Кәкерле авылында да шундый ук хәл диләр. Шүпрәле районының Иске Кәкерле авылы райондагы иң зур авылларның берсе. Биредә мәктәптә, мәдәният йортында, почтада 3 мәчет бар. Барлыгы 800-дән артык кеше теркәлгән һәм ел башыннан инде биредә 20 авылдашларын җирләгәннәр. Менә бу урамда рәттән яшәүче 3 күрше вафат булган. Олы яшьтәге әби-бабайлар авырганнар. Әмма берсендә дә коронавирус расланмаган була. Икесе район хастаханәсендә вафат була, берсе өендә. Конечно, бөтен дөнья буйлап таралган җир инде безнең авылга да кагылды. Аннан соң инде ул теге төрле челтәрләрдә бит инде төрле гайбәтләр йөри. Ул без инде бер күпме анарга ачуландык та. Ул урамы белән үлү дигән нәрсә дөрес түгел инде. Но үлүчеләр бар, ләкин дә инде подтвержденный коронавирус түгел. Температура белән больницага эләккән кешеләребез инде шулай вафат булдылар, авылдашларыбыз. Аларның инде ничәгә тиргә кирәк яшьләр юк, күбесе 70-не узган, 90-не узган. Иске Кәкерледәге 5 зиратның берсе бу. Менә яңа каберләр. Кайсыларының чардуганын да, язуларын да куерга өлгермәгәннәр. 20 кеше менә шу зиратларыбызда җирләнде. Алхамдулилла, алар инде барсы да ислам кануннары белән күмелделәр, җирләнделәр, барсы да кәфенләнделәр, барсы да юылдылар. Хастаханәдә кызыл зонада ятып чыгучыларның күбесе хәзер үзен үлеп терелгән дип саныйм. Хәния Шәһвәлиева эш чатына дәваланган. Мин бик каты тирләдем. Температурам күтәрелде. Базар көне иде, беренче август көне. Киявем белән бардык. Бик каты авыр бардым мин. Авыр. 35-тә 40 поражение иде. Мин анда үләмме каламмы? Хастаханәдә ятканда күршесе Фәнилә Мифтахетдинова белән очрашалар. Бер урамнан 2 хатын-кыз бер-берсе белән бер дә аралашмаган килеш бер палатага эләгә. Мен 3 август көнне больницага иттеләр. Температура иде. Инде тынны кыса башлады. Шундый билгеләр белән ярты авыл авырып чыкты инде диләр фельдшер-акушерлык пунктында. Әмма коронавирус 6 кешедә генә раслана. Пандемиядан башланганнан бирле инде бездә авыручылар саны әлегә кадәр, август аена кадәр алай зур түгел иде. Август иң пиге август аена туры килде. 50ләп кеше безгә мөрәҗәгать иттеләр. Аның 27-се больницада ятып чыкты. Калганнарына дәвалау үйләрендә дәвалау иттеләр. Шүпрәле хастаханәсенең кызыл зонасында ятучылар арасында бүген дә Иске Кәкерле кешеләре бар. Бездә авырулар булды, шу булды. Мин дә шулай куркып килдем инде. Рентген аша үткәрделәр дә, давлением да зур иде, температурам да бар иде. Шунардан куркып кирдем инде. Район үзәк хастаханәсендә кызыл зона 1 тапкыр декабрьдә ачылган. 30 урыннары бар. Бүген икесе генә буш. Ковид расланган диагнозларда табиблар әйтүенчә шиклеләр дә бар. Җәй башында бераз коронавирус инфекциясе кимегән кебек булса да, август аена бездә яңадан үсеш булды. Бүгенге көндә бездә һәр көнне зур температура белән, менә бу сулыш юллары авырулары симптомнары белән мөрәҗәгать итүчеләр килеп торалар. Үпкәсе ялкынсынган кешеләргә төгәл диагноз кую өчен Шүпрәленең үзендә компьютер томографиясе аппараты юк. Пациентларны буага алып баралар. Бу исә күрше тирәдәге 6 районга шундый хезмәт күрсәтә. Тәүлек әйләнәсе эшләргә туры килә. Үлем җитем бу сәбәпле күп. Менә смертность дибез инде былтыргыдан быел артыграк. Нигездә шул коронавирус авыру ул үзе генә түгел, менә коронавирус кешенең организмында булган башка авыруларны да эзләп табып, ул авыруларны кичәйтеп, ул авыруларның кешенең тормышын үзенә ярдәм итә. Алар ширне кайдан ияртә? Ни сәбәпле авылларда күпләп авырыйлар? Бактың исә районда вакциналаштыру акрын бара икән. Безнең Шүпрәле районы буенча коронавирустан план буенча 14 мең кеше вакцинировать ителергә тиеш. Кызганычка каршы бәйгесе көнгә 4 мең
900 кеше генә вакцина алды. Бу планның эштән бере генә һәм әлеге саннар республика буенча иң азларның берсе. Район җитәкчелеге әйтүенчә, бары тик үзе яки якыннары вирусны кичергән кешеләр генә вакцина ярдәмендә коронавирусны җиңеп булганын аңлый. Иске Кәкерледә яшәүче 18 яшьтән зурракларның инде яртысыннан артыгы прививка ясаткан. Минем кызларым медработниклар, әнәй касталансаң сине кемдә карамый ясат диделәр. Авырсаң бик авыр. Шуның белән мин ясатырга уйладым. Татарстан буенча караганда инде 2нче айын вакцина ясату акрын бара. Көнгә уртача 4000 кеше прививкага килә. Антирекорд бу атнада дүшәмбе көнне теркәлде. Тәүлек эчендә нибары 1400 кеше ясаткан. Хәтерләсәгез, июльдә бер тәүлектә 18000 кеше кадата иде. Шүпрәле районыннан Рания Абдрахманова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.